Холфагы да milli yüzü ilhamlandıra тирән сүзе. Ул 20 ел сәхнәдә. Үзенең беренче җырын яшисезләр бар әліне ире авыр хәлдә реанимациядә ятканда яза. Бүгенге көндә Татарстан турында 6 җыры бар. Тамырлары шушы җирдән икән. Безнең Казаныбызны да бик нык ярата. Шуның өчен 2 көннең берендә монда булырга тырыша. Бүген ул шушы илһам белән тулы залда ачыктан-ачык әңгәмәдә үз серләрен сөйләргә дип килде. Нинди әңгәмә булыр? Хәзер беләбез. Рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта телеканалыбызның якын дусты, танылган автор башкаручы, Башкортстан кунагы Гөлфия Шәвәлиева. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез, ассаламу алейкум, хөрмәтле Ильяс әфәнде, Мәйдан каналының тамашачылары. Рәхмәт чакыруыгызга. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам, Гөлфия ханым, шуның хәтле нурлар чәчеп җибәрдегез безнең әлеге бүлмәбезгә, студиябезгә рәхмәт. Нәкъ шушы шәхесләр кебек сезнең дә күңелегез иҗат, шигърият уты белән дөрләп тора бүгенге көндә. Билгеле, сез иҗатка бераз гына булса да соңлап килдегез, чөнки югары профессиональ белемегез дә башка. Бүгенге көндә сез иҗади яктан бермә-бер үсеп киләсез. Менә бу иҗатыгыздагы үсеш ул яшьлектә булмаса, соңрак та була дигән принципны дәлилләүме? Әллә шулай да иҗат ул сезнең күңелегездән дөрләп чыккан табигать ялкынымы? Иҗатны менә бүгенге көндә нәрсә икәнен аңлатып булмый аны минемчә. Менә яшь вакытта әгәр дә мин шушы иҗатка үземне багышлаган булсам, бәлки менә шушы биеклекләргә, бүгенге әлбәттә биеклекләргә өлгәшә алмас идем. Чөнки балалар ул вакытта бәлки һәр вакыт гастрольләргә аларны калдырып китүе авыр булыр иде. Иң мөһиме, минем халыкка әйтер үз сүзем белән чыктым. Мин өлгереп чыктым халыкка. Һәм әлбәттә менә иҗат дигәннән мин хәзер иҗатның югары бик зур көчкә ия булуын һәм халыкка кирәк булуын мин аңлыйм. Мин иҗадымны, үземнең иҗадымны мин кадерлим. Кадерле ул миңа. Кемгәдер үрнәк булырга омтыласызмы бүгенге көндә, Гөлфия ханым? Юк, минем алдымда шундый зур үрнәкләр тора. Менә аларның фотосурәтләре безнең артта. Бу шәхесләр Татарның милли сәнгатенә нигез салган олуг шәхесләр. Бүгенге очрашуыбызда безнең Ильяс менә тамашачыларга да аларның исемнәрен искә алып, исемнәрен яңарту булсын иде. Бер нәрсә дә очраклы түгел бит ул бу дөньяда, бер нәрсә дә очраклы түгел. Гөлфия ханым, сездә заманча мода белән актуаль классика шундый матур иттереп янәшәгенә атлап баралар бүгенге көндә. Хәтта гаҗәпкә калам, чөнки сез өлкәннәр белән өлкәннәрчә, яшьләр белән яшьләрчә матур гына, җаулап кына аралашып яшисез. Тормышның төрле мизгелләрендә кайсы буын белән уртак тел табу сезнең өчен җиңелрәк? Бик кызыклы сорау, көтелмәгән. Менә бу минем иҗадыма кагылышлы концертларны алып бит инде мисалдан чыгып әйтергә кирәктер. Минем концертта бишек балалары да бар, алып киләләр. Бишек балалары. Нишләптер инде шулай. Шуннан соң олы яшьтәге апалар киләләр. Менә Гөлфия Шәвәлиеваның аркасыннан бер сөясем килә дип бер апа чакмагышты, аны бер онытарлык түгел инде. Рәхмәт балам ди, мин сәхнәдән төштем, аркамны бирдем. Әнием минем аркадан сөйгәндәй булды инде. Шуннан соң микрофонны биргәч, бу апа әйтә: "Мин Фәридә Кудашева заманнан бирле менә шушындый концертлар караган юк иде" дип әйтте. Миңа зур бәя булды бу, Аллага шөкер. Бәләки балалар дигәннән үземнең педуниверситетта концерт бирәмен. Шуннан соң җырлап торамын, халык көлә башлады. Бер кыз бара. Мин нәрсәгә көләләр икән дим бит инде, җырлап беттем.
әбисе белән чыкты да, бу миңа 4 печенье шушылай өстенә 1-2 конфет куйган шушылай бирәләр. Мин аңламадым хәтта ки нәрсә бу дип инде. Шуннан соң ханым микрофонны алып, гаепләмәгез инде, сездә ниндидер көч бардыр. Менә бу бала кешеләргә гомумән бармый торган бала бу. Нәнәй, сумкаңда нинди мәмәй бар, мин бу апага бирәсем килә дип, менә шушылай тартып печенье, конфетлар алып, миңа күчтәнәш итеп бирде. Бу минем өчен иң зур бәя булды. Менә сезнең сорауыгыз бит инде. Кешеләр дә, алар һәрберсе Алла Тәгалә биргән язмыш кичерә. Алар җиргә туганнар. Шуңа минем өчен, минем иҗатымны мин бүтән кешегә багышлыйм. Шуннан соң бер ханым яза. Кайтыйк дустым яшь чакларга дигән җырыгызны ноутбукка куйган идек. Оныгым көне буе тыңлый, уже без ялкып та биттек инде, гафу итегез дип язган. Ул балага тәгаен җырда түгел. Менә шушылай. Шаткан. Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Кайтыйк дустым яшь чакларга, менә ул баланы төшереп җибәрделәр, биеп тора ул җырга. Минем өчен шундый рәхәт. Шулай да сезнең иҗатыгызда яшьләр белән дә бер инде эксперимент чыгыш була аламы? Мисал өчен ниндидер бер рэп укый торган шундый бер җегет белән бәлки ниндидер бер дуэт дип әйтимме? Бармы? Әгәр дә миңа тәкъдим белән чыксалар, минем андый җырым бар. Бар. Инде җыры да бар. Җырым бар. Мин ул яшь кеше белән бәлки җырларым. Минем катгый бер андый тәкъдим белән чыгу кешегә минем катгый шартым бар. Ул сәхнәдә артык сикермәсен, үзен бик матур, итәгатьле тотсын. Чөнки безнең ишеткәнебез бар, мисал өчен Тукай образындагы реплар укыган егетләрне дә, бәлки чынлап та сезгә бу әле туры килеп, иҗатыгызга бер яңа сулышта өреп җибәрер иде. Бәлки. Шушы иҗат турында кирип китте хәзер, анда бар инде әлбәттә уңышлы мизгелләр, нәкъ тормыштагы сыман, уңышсыз мизгелләр. Тормыш белән иҗатны бергә кушып караса Гөлфия ханым, булдымы тормышыгызда уңышсыз тәҗрибәнең дә бик кадерле чаклары? Иҗатымда уңышсыз вакытны минем исемдә юк, чөнки бу иҗатны миңа кемдер бирә, Алла Тәгалә бирәдер дип уйлыйм. Чөнки шулай булгач, минем һәрбер җырым ул халыкка барып җитеп тора. Аллага шөкер дип кенә әйтәсем килә инде. Менә бу мин һәрбер иҗатымның һәрбер җырымны мин кадерләп алып рәхмәт белән кабул итәм. Һәм мин бер җыр белән генә чыккан җырчы буласым килми. Менә мин зур елга кебек халыкка бик күп җырлар тәкъдим итеп яшисем килә, иҗат итәсем килә. Безне тормыш иркендә намус тота. Сезнең өчен намус ул, Гөлфия ханым, дусмы, әллә дошманмы? Менә иман, тел, ил, халык, гаилә кебек зур төшенчәләр белән намус иң зур урынны ала. Бер шигырем бар. Милләт шунда гына җиңелмәс көч ала. Әгәр таяна белсә намыска дигән. Менә мин бу шигырьне төштә күрдем. Шушы юлларны яңадан уйланып тыңласаң, әлбәттә намыс бирә бит милләткә җиңелмәс көч дип уйлыйм мин. Милләткә генә түгел, һәр кешегә дә дип уйлыйм. Сезнең белән сөйләшкән һәрбер кеше аңламыйча калмас. Гөлфия Шәвәлиеваның шундый зур, киң күңел байлыгы бар. Ой, рәхмәт. Сезнең өчен күңел байлыгы, Гөлфия ханым, нәрсә дигәнне аңлата ул? Күңел байлыгы ул менә шушы намыс кебек төшенчәләр рәтендә инде ул. Чөнки мин үз гомеремдә тар күңелле кешеләрне бик күп күрдем. Һәм мин аларга ошамаска тырышып, үз-үземне яңадан эшкәртеп, менә күңел күпме эшли, уйлана, эзләнә, хәтта күңел авырынып, елап эш итсә, менә шушында гына күңел ул байый.
Әгәр дә сиңа һәр чак рәхәт икән, һәр чак уңышлар, һәр вакыт син менә бернинди кайгы күрми яшисең икән, анда күңел бушый башлый, күңел тарая башлый. Менә шушындай кешеләргә дә мин рәхмәтлемен, чөнки алар мине артабан тормышымда яңача менә шушы тормышны кабул итеп, кешеләрне кабул итеп, аларга кирәкле булып яшәргә үрәтте. Күңел тары, күңелләре тар кешеләр. Сезнең тарихи җырларыгызны тыңлап утырсаң, безнең шәхесләребезгә һәр берсенә дә мәдхия сыман ишетеп аласың. Шулай да, әгәр дә аларның берәрсе белән очрашу мөмкинлегегез булса, кайсысын сайлар идегез? Мин бик яхшы сорау. Беләсезме, менә без бит инде иҗат кешеләре, мин үзем төш күргәндә бик күп язам җырлар, төнлә, таң аткан вакытларда. Менә бер шундый төш күрдем мин. Оркестрга кушылып, бер кеше дирижировать итә, минем күзләремә карап, бер җыр сүзләре әйтә, көйе белән, оркестр көйне уйный. Мин тиз генә телефонымны алып, аның күзләре аша нәрсә әйтерен шушы телефонга әйтеп барам икән. Шулар. Менә язмышым син Татарстан җыры, мин аны язып куйдым хәтта ки. 8дә уянып, 9:15 минутта, 8:15 язылды бу җыр. Бу кешене мин шул кадәр якыннан күрдем, аның күзләрен, аның алгы чәч, бөдрәләнеп торган алгы чәчләре дирижировать иткәндә ничек менә җилпенеп тора. Шуннан соң аның күз карашындагы көчен сиздем мин. Ул миңа 2 шарт куйды. Менә бу җырны президентка багышларга һәм икенче җырчыга бирергә кушты. Аллага шөкер, президентка бу җыр җитте. Мин бик бәхетлемен, аның шарты үтәлде. Иртән турып, тиз генә компьютерда Татарстан композиторлары дип язсам, Салих Сәйдәшев. Салих Сәйдәшев. Әйе. Мин аны күреп әлбәттә беләм, бу чын тормышта, аның фотоларында ул икенчерәк. Аның костюмы, менә коричневый костюм, полосаларына кадәр күрдем мин аның. Шул кадәр анан килгән, күзенән килгән энергия, көч менә шушы җырны яздырды. Мин аңа рәхмәт әйтеп, Аллага шөкер кылып, дугалар укыдым. Менә беләсезме, мин аның белән очраштым. Язмышым син Татарстан җыры, ул минем стилистикада түгел. Әмма мин беләсезме нәрсә дип уйлыйм. Теге дөньядан да әлеге менә шушы кешеләр Татарстанга хезмәт итәләр. Искиткеч бит. Искиткеч. Салих Сәйдәшев темасыннан моң төшенчәсенә дә күчик Әлфия ханым. Сезнең өчен моң аеруча да якын кыйммәт, чөнки үзегезнең яраткан тамашачыларыгызны да моңдашларым дип яратып йомшак кына әйтеп атап йөртәсез. Әйе, моңдашларым шул, әйе. Моң төшенчәсе сезнең өчен нинди мәгънәгә ия? Аның чиге һәм үлчәмнәре бармы? Әллә ул ниндидер бер бой бушлыкмы? Моң, беләсезме, ул миңа төс белән килә. Һәр җырның үз төсе бар минемчә. Салават күпере. Әйе, шулайрак торда. Менә моң төшә башласа, мин шулай шым гына ятамын да, диктофонымны алып, язып бетәм. Кайбер җырлар килә, менә тулысынча әзер җыр булып. Кайсылары йөри инде менә шулай. Әйе. Менә бердән булыйк татарлар җыры. Аны татар халкы, бу бит халык гимны дип миңа язалар. Без татар булуыбыз белән горурланабыз дип язалар. Ул җырны язганда, беләсезме, мин сүндереп куйдым утны, язам җыр язамын димим бит әле. Әйе. Утны сүндергәнем, бүлмә сәп-сәңгәр менә неон төсенә керде. Мин турып карыйм, урамнан киләме бу. Шуннан соң 1:20 минут торды ул. Мин үземне көзгегә барып карыйм хәтта ки. Шулай, беләсезме. Бу аңлатып булмый бит инде нәрсә. Халыкка без тәкъдим итәбез. Бер җырлап торам, Чишмәдә бу. Бер хатын чыкты да басып, сезнең шушыннан
Шар чыкты бит менә кызыллы сарылы ди. Мин җырлауны туктаттым, минус бара, халык көлә башлады инде. Шуннан соң мин сорыйм, нинди төсле дим. Менә кызыллы, сарылы шушылай китә бит менә, китә ди. Салават күпер. Әйе, Салават күпере. Димәк, халык та күрә, менә без нәрсә кабул итәбез моңны. Халыкка да шушыны без җиткерергә тиешбез моңны. Рәхмәт Гөлфия ханым, шушындай моңлы нуктада әңгәмәбезнең беренче өлешен тамамлап, рекламада карабыз әле бездә реклама. Biz әңгәмәбезнең икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта танылган автор башкаручы, безнең телеканалыбызның якын дусты, Башкортстан кунагы Гөлфия Шәвәлиева. Кабаттан хәерле көн, Гөлфия ханым. Хәерле көннәр. Нәрсә ярдәм итте сезгә гомумән иҗатка килергә идегез әле? Менә беләсезме, Ильяс, ул иҗатка киләмен, килмим дигән булмады бит миндә. Табигый рәвештә. Менә җырларымны яза башладым, шигырьләр бик күптән язылды. Шуңа инде бу минем яшәү рәвешенә ничек әйләнеп киткәнен мин сизми дә калдым. Шулай кирәктер инде. Бу иҗат бит ул бер синең генә хезмәтең түгел. Күңел куштымы? Әлбәттә. Бүгенге көндә иҗат кешесе булу ул бик авыр. Әмма түзәргә кирәк. Тормыш иптәше дә ярдәм итәдер. Әлдә ул бар, Аллага шөкер. Ярый әле Рим әфәнде бар. Ярый әле. Гаилә кору романтика түгел дигән бер акыл иясе. Җырларыгызда мәхәббәтне саклау өчен романтиканы ничек булдырасыз, Гөлфия ханым? Ой, нинди сорауларыгыз сезнең. Романтиканы беләсезме? Минем Римемә багышланган җырларым бик күп. Иң беренчесе аңа багышланган яшисләр бар әле. Ул авыр хәлдә ятканда ялгышмасам, реанимация бүлегендә ишетеп беләбез. Шуннан соң Алтын алмам дигән матур җырым бар. Менә бит, йомшак. Шуннан соң Шараннан бер кеше китерде миңа шигырьләрен. Бергә гомергә дигән, яратып башкарам мин аны. Шундый матур җыр булды ул, Аллага шөкер. Менә шушыдыр инде романтика. Кешеләр ялгызлыкны да бик авыр кичерә бит. Бер-берсе белән бик авыр торган парлар да бар. Җырлар йөрәкләрне ничек берләштерә? Җырның нинди сихри көче бар икәнен без әле аңлап та бетерә алмыйбыз. Әмма халык җырсыз яши алмый. Мин шуны гына әйтер идем. Хөрмәтле моңдашларым, ул җыр әлбәттә яхшы нәрсә. Әмма минем өчен менә бүгенге көндә иң беренче иман байлыгы. Бер җыр тыңлап куйыгыз, бер дуга укып куйыгыз. Җыр белән дуга янәшә барырга тиеш. Әлбәттә. Иман иң мөһиме дигән сүзләрегез дә бар. Иң мөһиме бу дөньяда. Һәр көнне. Иң мөһиме. Кешедә борынгы традиция буенча 49% начар сыйфатлар, 51% яхшы сыйфатлар булырга мөмкин. Кайсы ничегрәк үстереп җибәрәсең? Монысы синең үзеңнән тора икән. Бик кызык. Сез үзегез тормышта негативтан позитивка таба ничек күчәсез? Тагы да бик шәп сорау. Бу миңа гына түгел. Бүтән тамашачыларыбызга да бирергә була бу сорауны. Менә беләсезме? Төрле минутлар була тормышта. Ул гел генә бит инде матур бармый. Шума гына бармый. Әмма мин үз-үземне шушы вакытта туктатып, иң беренче Аллага шөкер кыла башлыйм. Аллага шөкер. Мин йөрәгемне менә типкән сайын йөрәккәем шөкер кылып тип, ярыймы дип шулай әйтеп куйганмын. Шуннан соң үзеннән үзе үзгәреп китә. Аллага шөкер. Начарлык белән яхшылык арасындагы алтын урталыкны да шушы Аллага шөкер ярдәмендә табасызмы? Әлбәттә. Дугалар. Кыенмы ул? Рәхәт, менә бит Алла Тәгалә нинди ярдәм итеп тора. Шөкер кылырга гына кирәк. Бу тормыш искиткеч матур бит ул. Раббым бу тормышны яратып яралткан, шугадыр да тормыш сөйгәннәргә бәхетләрне өйеп тараткан. Бар дөнья
Сезнең инде бүгенге көндә ватаныбыз, Татарстаныбыз, Казаныбыз турында 6 җырыгыз бар. Хәзер Аллага санатта шөкер. китәм. Нурлы Казан, бердән булыйк татарлар, Татар юлы, халкыма, язмышым син Татарстан һәм шәһри Казан җырлары. Шушы җырлар арасында кайчан иң беренче булып туган якка мәхәббәт уянып китте? Алар барсы да мәхәббәт белән язылдымы, әллә төшкә кергән бер ниндидер бер сихри хис кенә булдымы кайберләре? Беләсезме? Менә мин бәлки вакытта бит инде минем нәнәем ул теге Татарстан ягынан килгәч инде Казан ягынан без Казан татарлары дип әйтеп, мин бу Казанны күңелемә салганмын. Менә шушы үзеннән үзе үсә, шушы хисләр, мәхәббәт хисләре. Шәһри Казанны сөйләйм бит инде. Бер кибеттә бер хатын мине танып, сез безнең Казаныбызны күтәрәсез, Казан сезне күтәрә дип, миңа шундый рәхәт булды инде. Бердән булыйк татарларны безнең гимн, татарлар халык гимны бит дип кабул итәләр. Мин горурланам татар булуыма дип. Каян гына менә шуннан соң минем тагында бер такмакларда ул бик зур таралу тапты инде. Татар булдык, татарбыз без, татар булып калабыз. Халык исәбен алганда татар дип язылабыз дигән. Менә шушы сүзләр такмак ахырындагы сүзләр Казакъстаннан, Каракалпакстаннан, Кыргызстаннан, Германиядан, Финляндиядан язалар татарлар менә шушы сүзгә. Искиткеч менә шушы бер куплетка. Җир булмаса да такмакларның бер куплеты менә халыкны ничек җыйды. Сез әйтеп киткән нигезендә иҗат кешесе ул гадәти кеше генә булмый. Миңа калса иҗат кешесе хыялый кеше. Ни өчен хыялый ул? Аңлата аласызмы? Сездә бит миңа калса бик хыялый кеше. Сәерлек бар инде ул. Менә мин аны үземдә сизәм дә, шуннан соң карап куям, кешеләр шушылайны ничек кабул итәләр икән дип карап куям. Әмма аңлый халык, күбесе аңлый. Аңлай алмаган халык янында мин үземнең сәерлекне күрсәтмим, мин шундый гади Шундый кеше. Шундый кеше. Бу бит инде синең фикереңдә, синең әйткән сүзләреңдә сәерлегең ачылырга мөмкин. Хыялый булуың. Менә хыялый дигәннән, шушы сүз шуй миңа. Баш драм театрга барадыр, теге Фидан абыйлар вакытларында, студент вакытлар. Хыялый дигән сүзләр матур итеп әйтелә торган иде. Шуна күңелгә үтеп калган инде ул. Тормышта дусларыгызның роле, әһәмияте зурмы Гөлфия ханым? Минем әхирәтләрем бар әлбәттә, әмма алар бик әз инде. Шанычлы бер-икесе генә буламы? Гомерлек дип әйтергә кирәк инде. Берәү. Менә мин моңдашларымны да һәрберсен дусларым кебек кабул итәм инде. Шундый менә җырларымны кайберләре урамда күрсәләр җырлап китәләр миңа бик. Хәтта бер ханым автобуста җырлап китте. Күземә карап. Сезнең җырыгызны. Яшисләр бар әле. Бума бәхет түгел. Җиршәке бума бәхет түгел. Сынатты. Гаҗәп. Шушы танышулар турында сөйләштек. Соңгы арада танышкан иң кызыклы кешегезне, шәхесегезне әйтеп китегез әле. Шул танышу турында да тулырак сөйләгезче. Менә әле Казанга килгәндә бер ханым белән таныштык. Бу Дүртөйледән Минеште авылыннан. Шушлай карап торам да, шул түгел микән дип әйтәмен инде, үлем дә инде. Шуннан соң җырларымны әйтеп, шушы бит сезнең җырыгыз дип. Шуннан соң халык менән нәрсә сорый инде? Минуслар сорыйлар. Димәк, сорау бар. Сорау бар. Сез бәхетле. Сорау бар. Бик кызык булды. Әле күптән түгел генә бар татар җәмәгатьчелеген шаулатып, бер яңалык килеп керде. Гөлфия Шевалиева Коръән кадәр Коръән изге китабыбызны тәрҗемә иткән икән диделәр. Аудио китап итеп яздырдым. Аудио китап итеп. Бу турыда сөйләп китегез әле. Бик зур яңалык. Рәхмәт, Аллага шөкер. Менә мин башкортчасын бер ел ярым укыдым. Авыррак булды әлбәттә, әмма бик күп караулар булды. Мин үземә башкортчасына киришкәндә татар телендә һәм урыс телендә укыячакмын. Раббым мөмкинчелекләр бирсәң дип сораган идем. Менә изге Рамазан аенда быел кызганычка каршы ураза тота алмадым, әмма мин 9 көндә 7-8 сәгать укып,
Менә шушы Аллага шөкер, минем язмышымдагы иң зур эшләрнең берсе Коръән Кәримнең татарча мәгънәви тәрҗемәсен китап итеп, аудио китап итеп яздырып битеп, менә контакт одноклассниклар битләренә куйдым. Аллага шөкер, караулар, кабул итү күп. Хөрмәтле дуслар, сез дә аны карый аласыз. Татарча Коръән Кәримнең мәгънәви тәрҗемәләре дисәгез, мин Раннур нәшриятендә бастырылган. Менә Аллага шөкер, инде хәзер иптәшем урыс телендә дә яздырырга кушты. Мин бәләки вакытларда ук Порховны тыңлыйдырым, аның интервьюларын, аның бик күп тәрҗемә, 14 кенә тәрҗемәсе булды бит инде. Менә соңгы 14нче тәрҗемә китабын табып, хәзер укый башладым. Аны безнең татарча, башкача белмәгән яшьләргә булыр инде дидем мин. Кем укый алмый, кемнең әнисенең, әтисенең күзләре начар күрә икән, кем тотып укый алмый икән, шушыны мөмкинчелекләр күп. Аудио китап бар, табып аларга тыңлатыгыз. Искиткеч ул фикерләү үзгәрә. Шул кадәр күңелгә рәхәт. Шунда уйлыйсың, бу дөнья Алла Тәгалә безне шул кадәр яратып яралткан, безне бит шундый ул курчалап тора. Бик күп нәрсә сорамый, әмма өйеп бирә. Нәрсә генә? Намаз укыгыз, шөкер кылыгыз. Шулай бит инде. Әлбәттә. Изге эшләр эшләгез. Шул. Ул кеше эшли алмаганны Алла Тәгалә бездән сорамый. Ул безгә нинди матур дөнья биргән. Хөрмәтле дуслар, менә шуны мин сезгә шушы тапшыруда әйтәсе килгән иде. Сез мине аңларсыз дип уйлыйм. Әфәрин Гөлфия ханым, чынлап та күңелләрегезгә рәхәтлек сала торган, бик саваплы эш башкаргансыз. Моны инде әлбәттә безнең халкыбызда бәяләр. Инде тапшыруыбызның ахырында үзегезнең тамашачыларыгызга әйтер фикер теләкләрегезне белдереп китсәгезче. Менә иң беренчедән, тормыш нинди генә авыр булса да, хөрмәтле дуслар, шушы мәгънәдән аерылырга кирәк түгел. Иманнан аерылырга кирәк түгел. Нинди генә вакытларда күңелләрегезгә шик-шөбһә, курку төшә икән, дуга кылыгыз, шөкер итегез. Юкка чыга. Безнең шушы матур тормышыбыз ары табанда шушылай матур барсыны. Балаларны саклыйк, балаларны үстерик, иманда үстерик. Менә әле аларның күңеленә никадәр без иман сала беләбез, безнең тормышыбызда шул кадәр яхшырак һәм иманлырак була. Бу дөньяда бик күп кирәкми бит ул кешегә. Булганына шөкер итеп яшик. Булганына шөкер итеп яшик. Рәхмәт ачыктан ачык әңгәмә өчен Гөлфия ханым. Безнең бүгін шундый күп бик дахи шәхесләребез дә, яраткан тамашачыларыбыз да күзәтеп утырды. Аларның уртасында бит Без аларның уртасында булдык һәм шундый мөһим фикерләр әйтелде. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Уңышлар телим, Ильяс, сезгә. Зур рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Гөлфия Шәвәлиеваның төшенә Салих Сәйдәшев кирип, аңа җырлар әйтеп яздыра. Шаккатмалы хәл. Кирәк бит менә. Менә шушындый шаккаттыргыч ноктада без бүген ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Киләсе очрашулар, киләсе әңгәмәдә. Бүгенгә сау булашабыз, хөрмәтле дуслар. Сау булыгыз.